Сөйгән сөю кылы белән күңелләрне Ходай бәйләгән. Ике ярым ярты булган йөрәк бер бөтенгә бүген әйләнгән. Яшәү рәхәт, яшәү бәхет, яңа дөньяны күрә беләсән. Гәйлә тәхет, мәхәббәт бәхет, әгәр дә шулап ярата беләсән. Яшәү рәхәт, яшәү бәхет, яңа дөньяны күрә беләсән. Гәйлә тәхет, мәхәббәт бәхет, әгәр дә шулап ярата беләсән. Үтик әле тормыш юлларын бергә булып әгәр бердәм булсак җырлап үтәр тормыш юллары. Яшәү рәхәт, яшәү бәхет, яңа дөньяны күрә беләсән. Гәйлә тәхет, мәхәббәт бәхет, әгәр дә шулап ярата беләсән. Яшәү рәхәт, яшәү бәхет, яңа дөньяны күрә беләсән. Гәйлә тәхет, мәхәббәт бәхет, әгәр дә шулап ярата беләсән. Мәхәббәт бәхет, әгәр дә шулай.